Темиргали хәзрәт Юлдашев, Салах мәчетенең имам хатибы. Юк, әгәр дә ул мусульман булса, иманлы булса, мусульман кешесе булса, өйләнү тыелмаган. Ләкин үз милләтеңә өйләнү хәерлерәк. Чөнки гореф-гадәтләр бар, тел дигән нәрсә бар. Аларны башка милләт кешесе белән тәңгәлләштерү бик авыр булырга мөмкин. Була, әмма ләкин русча әйтмешләй нежелательно. Намаз, һәрбер намазның үз вакыты бар, вакытында укырга тырышырга кирәк. Садака закатны әйе, карта белән түләргә ярый. Талак бит ул теге рәхәт вакытта әйтелми. Матурым сиңа талак дип әйтми бит, ашу чыкканда гына әйтелә бит ул. Анда инде карарга кирәк, нинди халәттә иде ул? Аффект халәтендә идеме? Әйткән вакытта аңлаганмы, ул аны юкмы, казый карар чыгарабыз түгел. Заманча дигән сүз, ул нәрсә дигән сүз беренчедән карарга кирәк. Әгәр дә ул исем яхшы мәгънәгә ия икән, ничек кушмаска? Җисеменә һәм диненә зарар килергә тиеш түгел. Мәгънәсез ул теге гарәп исемнәре, татар исемнәрендә мәгънәсез исемнәр бар, аларны да кушарга ярамый. Шуңа күрә әгәр дә исем мәгънәле икән, ул кушарга ярый. Ләкин хәерлерәк үзебезнең мусульман исемнәребезне кушарга. Булала, ничә була алмаска. Мулла бит ул бер әйберне эшли алса, икенче әйберне эшли алмаска да мөмкин. Мәсәлән, бөтен мулла да эшкәрүче була алмый. Бөтен кеше врач була ала, ләкин врачның да төрләре була бит. Берсе хирург, берсе педиатр, икенчесе невропатолог. Шуңа күрә һәрбер мулланың үзенең бер юнәлеше була. Шәригать фәннәреннән булырга мөмкин ул специалист, яки матур вәгазь сөйләүче булырга мөмкин, я эшкәрүче булырга мөмкин, яки ул иганәче булырга мөмкин. Шуңа күрә һәрбер кешегә бер үзенең таланты, юнәлеше бирелгән. Ярый, ничәп ярамаска. Гомумән аятларны элеп кую, ул теге җиннәр һәм шайтаннарны шушында кирүенә бер кумашау була. Әмма ләкин үзеңә укысаң хәерлерәк. Юк, ашка йөрү ул төп максат булырга тиеш түгел. Ул максат та түгел. Ашка йөрү ул халыкка хезмәт итү, шулай ук. Безнең төп максатыбыз халыкка динебезне, милләтебезне күркәмлеген аңлату. Дәгъват һәм инде шушы ашларда без аралашабыз бер-беребез белән. Кай вакытта бер дә мәчеткә килмәгән кеше шушында килә, ашта вәгазьне тыңлый ул һәм шуннан соң мәчеткә йөрергә мөмкин. Шуннан соң изгелек кылырга мөмкин. Бәлки ул кичә начарлык эшләп йөргәндер. Шушы вәгазьләрдән соң ул изге юлга басырга мөмкин. Шуңа күрә андый нәрсә бик кирәк дип әйтәсе килә. Өйрәнсеннәр. Без бит аларның илләренә барганда, алар безнең телдә сөйләмиләр. Алар үз туган телендә сөйләр. Шулай ук Россиядә дә Чечняга барсагыз, нәкъ шул хәл. Мәсәлән, СНГ илләренә барсагыз, анда бөтенесе үз телендә сөйлиләр, берсе дә монда башка милләт кешесе килде дип, аның телендә сөйләмиләр бит. Шуңа күрә безнең Татарстаныбызда татар теле булырга тиеш. Кичке дәресләр бар, кичке вәгазьләр бар, алар рус телендә алып барылырга мөмкин. Проблем юк. Мулласы да атка пишән сала ала. Без беләбез, күп кенә хәзрәтләр, алар укытучы да, алар фирмада да эшли, менә авылларда имамнарга акча түләнми, ләкин алар я фирмада эшлиләр, я басуда эшлиләр, я дәрес бирәләр, шул ук вакытта мулла булып торалар. Шуңа күрә әлбәттә алар мәчеттән бер тиен алмыйлар, ләкин Аллаһ ризалыгы өчен эшләүчеләр бар.
Андайларга инде без бик сокланабыз. Ләкин шәһәр мәчетләренә килгәндә, монда шәһәр мәчетләрендә эшләр әлбәттә күбрәк. Шуңа күрә кай вакытта гайре эшләрне эшләргә өлгермәскә мөмкин. Ләкин барыбер андый хәзрәтләрне без беләбез. Алар муллалыктан кала гайре эшләренә эшләргә өлгерәләр. Андый әйтем, менә бу дөрес түгел. Иң хәерлесе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисенә нигезләнеп. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Кайда булсагыз да Аллаһтан уялып, куркып яшәгез. Ягъни шул эшне эшләсәгез, һәрбер кылган гамәлегез дә дөрес булыр" диде.